Ишек алларының ни кадәр үзенчәлекле булуын сүз белән генә дә аңлатып бетереп булмас. Капканы ачып керү белән рутури күзгә ташлана. Ландшафт дизайнын кулланып ясалган әлеге алымда агачның тамырлары, кәкре агач ботаклары үзгә бер композиция тәшкил итә. Биредә күләгәдә генә үсүче үсемлекләр хоста, гейхералар, бадан, лилейник, абага, аконит, аквилегиялар урын алган. Ротариның төп максаты ул кулдан ясалган булырга тиеш түгел, бүтән нәрсә андагы фигуралар гади, натуральный дип әйтгәндә булырга тиеш. Менә бу Шүрәлен урманда йөргәндә, бу төпне урманда йөргәндә таптык һәм Шүрәлегә шул кадәр ошаган, алып кайттык. Ул хәзер берничә ел безнең бакчада яши. Латыповларның ишек алдында ракари алымы белән үстерелгән спирея, можжевельник, барбарис куакларының матурлыгын сүз белән генә дә аңлатып бетереп булмас. Бакчачылык эше белән мин күптәннән шөгыльләнәм. Мәктәптә бик күп еллар, 10 елдан артык бакча җитәкчесе булып эшләдем. Хәзер инде лаеклы ялга чыккачтан идеялар башка килә үзеннән-үзе һәм интернет минем идеяларны тулыландыра. Шуннан мәгълүматларны алам. Кыйма буйлап буйдан буйга утыртылган чәчәкләр микс-бордер ысулы белән утыртылган. Шушы алым белән утыртканда бакча чәчәкләрдән бер кайчан да бушап тормый икән. Бу ел Индира апа череноклардан роза чәчәкләре дә үстерә башлаган. Безгә инде пенсионер кешегә эшләсе эшләр ул кыйммәттә булырга тиеш түгел. Кеше ялларга да кирәк булмасын. Үз колыбыз белән, үз көчебез белән, үз фикеребез белән тудырган әйберләр барсы да. Ишек алдындагы альпинарий туфрак каплап, җәелеп үсүче үсемлекләрдән гыйбарәт. Бакчадагы сулык янәшәсенә матур гына кое да ясап куйганнар. Ватык плиткадан гөлләр утырту өчен савыт вазалар ясарга да җитешә Индира апа. Булганнан барда була дип, шушындый кешеләр турында әйтәләрдер инде ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.